Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Күдің сәске атқан гүл шекелі, Хоңлап келді сын høйеу, Өткендердің өкенесін ойлап, Әрніп яна менің көңіл, Гүлдер бөлек етем ташлама, Кетәң әгер табы басыл ердер, Hüyüme üpke haklama. Кетәң әгер табы басыл ердер, Hüyüme üpke haklama. Әйе, Резида, бізге үпке соқламай гына китә. Яратып каршы алган җәйбез китә. Хатирәләре, истәлекләре белән китә. Инде дә игътибар дип әйтәсе килә, хөрмәтле тамашачылар, җәйнең соңгы көнен без шундый матур аралыкта, күл буенда сәнгати күңелләр, иҗатташ дуслар белән озатмакта булдык. Әйтеп үтәсем килә, күзгә күз карашып тапшыру үзенең яңа мизгелен ачык дип игълан итә. Бүген бездә кунакта бик күпләргә якын танышта булып өлгергән. Минем дә бик якын иҗатташ, яшь дусларымның берсе, җырлап торган, янып торган, биеп торган Валера Назаров һәм аның концерт бригадасы. Нәкъ элек шулай дип атала торган иде төркемнәр. Аның янәшендә Башкортстанның халык артисты Валид Илембәтов, Башкортстанның ат казанган артисты Резида Әминова, бик популяр булдыклы шәп егетләребезнең берсе Хамид Теләмов, һәм инде сезгә таныш мин Зифа Нагаева. Бик кызыклы булачак сөйләшүләребез. Кабыздыгыз, ерак китмәгез. Безнең белән бергә булыгыз. Резида Валид Илембәтов сүзләренә язылган Ризван Хакимов көенә яңгыраган бу җыр берчә шомландырып, берчә сагышландырып та алды. Чөнки әле генә килгән кебек иде җәй. Бер күп булса да, эссе булса да, ул безнең җәй булды. Әйтәләр бит, киткән кадерле көннәре белән түгел, хәтерле көннәре белән кадерле була узган гомерләр. Бер кисә гомеребез җәй белән үтте һәм шушы матурлыкларда сез шул кадерлек оешканлык белән Валера Назаров җитәкчелегендә төркем бергә барлыкка килеп концертлар булдырдыгыз. Күпме авылларда булдыгыз. Халкыбызны ямлы кичләрен тагында ямлы итеп кайттыгыз. Менә шул турыларда бергә сөйләшеп утырырга килгәнбез. Әлбәттә җитәкчедән башламый булмый. Шулай бит егетләр, кызлар. Шулай. Валера туган кай дип эндәшәсе килә синеңә якын итеп. Әле безнең Валера пасекада дип әйтәбез, умарталыкта. Инде күзләрен кырт чактырып та Инстаграмга куя. Тырыша, кәрәзләрен саный, умарталары белән мәшкилә. Әле карасаң, тәрәзәләр булдыра. Әйтергә кирәк, кыш килеп җитеп килә. Хәзер көздән ары салкыннар башлана. Менә ишек кагарга гына торалар, тәрәзәләр куябыз. Валера шулай бит. Шуңа күрә игътибарларын җәлеп итә, барыйк әле ансына да булдыра. Һәм инде җыр. Менә әйтәләр, җыр җене кагылган бер егет. Син биредә төркемгә кадәр дә җыр белән шул кадәрлек бергәләшкән. Мин инде үзем ашада беләм сине шул хакта сөйләп китә әле. Ни шул кадәр этәрә сине җырларга? Ни син нинди генә эшкә тотынсаң да, барыбер иң беренче күңелеңдә синең сәнгать, иҗат, Валерага сүз. Җыр дигәннән күптәннән түгел генә җырлай башладым бит мин. Бер 5-6 ел гына. Кечкенәдән бит инде. Беләбез, син җырга берекидән тартылу көче бик көчле булганын, шулай бит, Валер? Шулай. Инде менә әлеге вакытка килгәндә, чынлап та синең уңганлык та бик көчле синдә инде бу төркемне булдыру, ничектер карар кылынган бит инде, ничек барлыкка килде бу уй, ничек үзеңдә шундый көч таптың, кыюлык таптың. Тукта әле, мин үзем генә кайлардадыр чыгыш ясап йөрмим, төркем булдырып әле бу ничек барлыкка килде? Уй. Үзе-үзеннән Валид агай мине чакырды. Мин аны үзем җыйдым дип әйтә алмыйм, потому что беренчедән Валид агай мине чакырды пандемия алдыннан. Анда мин бара алмадым. Шуннан соң
Аризда апай белән кайчан танышкан иде әле? Ризван абыйның концертында таныштык. Шунда мин аның иҗатына, үзенә гашык булдым. Шуннан ул аны чакырдым да концертлар куябыз дип. Ул ризалашты. Улым бер күз күрмәй әле. Күрә, бабай, күрә. Береһе күрә, Аллаға шөкер. Береһе күрәме? Әйбәт күрә күз. Ләкин ул береһе күргәс җитәр бака, бабай. Улым, моны икеһе лә күргәндә яхшы ине лә. Размечтался одноглазый. Давай, китер күзеңде, бабай, китер. Мә. Бабай, тыңлап карайык. Алла, ипләп кылын. Нишләп? Күзде сыгараһың бит. Я, саканы, значит, сыгыр вакыты иткән. Жалкышты не? Урыны ямак булып кала. Я, ярамага мене. Я, ямак бола дияһең, бабай, не, аптырап торма, та. Әгәр дә күзең сыга икән, күзеңне күрердә, карга күкәй генә тыкта куй. Ватыла бит ул. Дурак, бешереп тәк. Шулаймы? Круто гына итеп бешерә. Сиден комбагыш бай белән һылап, комп итеп тыгый бер күзеңне төсенә. Крутой күзле бабай була бинде. Крутой күкәй күзле бабай була. Бүгенге көндә шушы төркем җәйне бергә озатырлык булдыгыз бит инде. Бик каты гастрольләрдә йөрдегез һәм минем күчеп китәсе килә. Хәзердән үк әлбәттә бик күп еллар дәвамында кызык мәзәк. Аны җитәкләп алып бару гына түгел, бездә елдан-ел яңа проектлар, яңа тамашалар белән халыкны әйдәп, әүдем халыкта кызык мәзәк белән бергә булып яшәлгән, менә мин үземне белгәннән бирле дип әйтәсе килә инде. Бу төркемгә ничек уйланылды? Әйдә бергә эшләп карыйк дип Валиттан сорыйк әле. Валерий Назаровты мин инде 3 елга якын беләм, 2 ел ярым элек шулай дөйем концертларда башка кешеләрнең, башка артистларның тамашаларында бергә сыгыш яһай башлагайнык. Оран инде ул ничектер минең ижаттымы, яки сәхнәдә сыгыш яһагандымы бик охшатып миңа ылыкты. Миңа да Валера бик кызык тоелды. Һәм ул миңа бына шундайрак тәкъдим эшләне. Әйдә, Вәлит агай бергә эшләйек, булай действительно яңгыр гына алып барусы булып йөрмә, кызык мәзәк белән бергәләп эшләйек әле ди. Мәйтәм өсәү генә сыгабызмы дигәнем. Юк ди, мин Резида апанла үзем белән алам ди. Без уның белән дә бергә гастрольләрдә йөреп алдык ди. Унан да шәп кандидатура юк ди. Менә шуннан инде без әле яй башынан бирле бергә эшләй башладык. Бергә эшләйбез һәм теге Валераның өметләре акланды дип уйлайбыз. Тамашасылар йөрий, Аллага шөкер, бик матур гына йөрий. Әйдә Резидага килгәндә, мин Резиданы бик күптән беләм, бик яшь вакытыннан, әле ул вакытта уга 21 яшьләр самаһы гына булгандыр, әле безнең дә яшь вакыттар. Анда Ришат Рахимов, Ризван, Нәфисә, Фән, мин Резида бергәләп аралаша торгайнык. Иҗади сорашулар була торгайды. Анан инде безнең арттан ярып, ул да университетка укырга инде. Бuna күптән аралашабыз. Аралаша торган аралыктан Резиданың үзенә сүз бирми булмый. Ике егет арасында бик шәп кенә матур иттереп утыра ул. Инде күлдән җиләс кенә булып рәхәт җил исә, бу матурлыкны да безгә Валера тәкъдим итте. Аңа бик зур рәхмәт, безне ял иттерә. Тапшыру гына эшләү түгел, телевизор караучыларыбызга шундый ял минутлары бирсәгез, ничек рәхәт булып китте. Шул күл буенда Резиданың җырлап җибәргән. Резида шулай карар кылынды бит инде. Ничек тәкъдим булды сиңа Валерадан? Мин уйлап кырап йөрөйдем, ул касанда баһала, улар мине ошо үзләренең төркемнәрен булдырып сакырдар дип. Булайрак итеп яткансың инде Әйе, син. сакырдар микән, юк микән дип яткан вакытта, шулай итеп Валера хәбәр итте бит инде. Мин инде уларны белгәс, Валит Илембәтовты бит инде менә әле генә һөйләп үтте. Яшь вакыттан белән бит инде мен Валит агайның һүзләренә репертуарында күп кенә йырлар бит инде. Шулай итеп мин ихлас күңелдән ризалаштым, чөнки шәп егетләр мына мен дигән концерт программаһы төзеп, без сыгыш яһарга мин һич кенә шигем юк иде.
Минем янәштә утырган бу егеткә карап мөрәҗәгать итәсе килә һәм әйтәсе килә, таләпчәнме җитәкче буларак? Нинди катгый шундый таләпләр куя? Кайсы ягында менә рәхәт булып китә җитәкчелек бит инде төрлечә, төрле кешеләр белән эшләп карагансыздыр, Хәмит, шулай бит? Валид Илембәтовлар белән бергә ничә ел, хәзер 20 ел минем дөрес әйтәмдер дип әйтәсе килә, ашу булган гомердә сез инде нинди генә җитәкче күрмәгән, кемнәр генә сезне алып чыкмаган, кайларда гына чыгыш ясамагансыз. Менә бу синең өчен дә ниндидер яңалык кебегрәк, яңа төркем кебегрәк, нинди кичерешләрдә? Әйе, яңа төркем кебек инде. Бына ошо ей башында миңа хәбәр иттеләр, Вәлитага шылтыратты. Шулай, Валера бергә безне туплап, концерттар куярга сыгаяк дип тәкъдим кертте. Һин ничек уйлайсың? Әйтәм, мин риза. Валераны йырдарын ишеткеләйм, беләм бит инде. Якындан таныш булмасак та, заочно беләйем инде. Вәлит агайга килгәндә, Вәлит агайда 20 еллап ашурак бергә эшләйбез. Мин тәүдә ул Вәлит агай җитәкләгән төркемгә мин йырчы буларак кына эшләй башладым. Bir neçə yıldan indi әкренләп мәзәк ролленә кереп кителде. Менә бу әкренләп кирелдеме, әллә барыбер да шушы корты уйнап утырды микән? Иштә, ул барыбер булган бит инде Хәмиттә электән җырчы булса да, шулаймы? Шул килеп чыктымы? Осраклы вакыйга килеп чыкты. Осраклык талка Этәргеч булды. Этәргеч булды. Ул бuna ничегрәк булды? Мәзәк ролен башкарган безнең артист сирләп китте. Концертта без сыгырга халык йылган, тулы зал. Вәлитага тәкъдим итте. Һин бит беләһең, көндә карайһың безне дип. Әйдә сыгалы. Ярар. Сыктык. Экспром. Әйе. Эшләп кителде. Шунда эргәлә басып кына торганда үзем әйткеләп бала йырып сыгайык инде бүген. Анан дәлше күз күрер идем. Сынап та тәүге сыгышынан ул бигә охшаны, теге элекке уйлап йөргән мәзәктән бердә кайтыш түгел иде. Тәүге сыгышынан ук. Ул бит әле баксаң, ул рольне әзгенә дә репетиция вакытында булмаган. Юк. Эшләп тә карамагансыз бергә. Шуңа күрә ниндидер сезнең инде күңелләр берләшкән булган инде ул. Йөри. Сез бит инде авылларда йөрдегез. Авылдагы табигать үзе сызланды силәрдән. Әмма ләкин сез барып төшкән шундый ямьле була торгандыр инде. Эй, озак көттермичә телевизор караучыларыбызга бер мәзәктә Хәмит белән Вәлиттән ишеттереп алыйк шул урында. Бер елмайып алабыз хәзер. Мин һеҙҙең йортҡа кереп сыҡайым, һин эҙләп. Шунан Анда кергәйем, минең ҡатын ята. ята? Әйе. Ята берһен, унда һинең ни эшең бар? Юк, караватта ята. Бәйнә караватта ята, не түшәмгә менеп ятһын беле. Алай түгел дә инде. Беләһең килһә, караватта ул аппендицит менән ята. Кем менән ята? Аппендицит менән. Ах, сволочь. Күптән һиҙенә инем мин уны. Хәзер ҡайтам, бөтөрәм. Юк, туҡта. Аппендицитты сәнсәм, ҡатынды буам. Бәй, аппендицит бит ул кеше түгел. Кеше түгел, әлбиттә, хайван ул. Ниндәй хайван булһын? Скотина, сволочь ул, Ай аппендицит. Алла, ул бит сир. Ул әлбиттә сир. Ул минең ҡатыным менән ятҡа сир ул. Фу. Аппендицит ул ягъни, мәсәлән, ул кешенең һуҡыр эсәге ауырта тигән һүҙ. Һуҡыр эсәге ауырта. Әйе. Хәҙер мин уның һуҡыр эсәген күҙле сделаю. Аңламаны бит, Ҡотлаҡматыч. Сорау бирәсе килә Валера сиңа. Бу программада бер карыйм Инстаграмда, контактларда син хәтта ниндидер күлмәкләр белән бу мәзәкләргә ияреп, ниндидер бер мәзәк рольләрдә башкарасыңмы син? Аннары әле син программада бер карасаң син башлап җибәрәсең, син урыс телендә җырлап, башкорт телендә җырлыйсың, татар телендә җырлыйсың. Ничегрәк килеп чыга инде бу синең? Ничегрәк килеп чыга? Шул Вәлит агай программаны төзеде, шулай килеп чыга. Нәрсә дип әйтә? Вәлит Илембәтов кебек сөйли башлагансың син. Ага, ничек төзи, шулай килеп чыга. Шатлыклы хәбәрем булса, дусларыма йөгерәм, яңалыкларымны сөйләп, шайрамда көлдерәм, алар да бит минем белән барысын бүлешәләр, төрле кызык хәлләр сөйләп, уйныйлар, көлешәләр.
дусларым, эх шәп минем дусларым, сезнең өчен багышлана җырларым, дусларым, эх шәп минем дусларым, сезнең өчен багышлана җырларым. Нинди алымнар, менә методик кулланмалар юк җитәкче булырга. Артистлар алар матур итеп сөйләп утырганда гына, җырлап утырганда гына туган кайым. Аларның кәмфит яклары сәхнәдә, әмма ләкин аларда кешеләр аларга теге матди ягын кайгырту ягында уйлыйлар, гаиләгә кайтырга кирәк, ул ягында синең өстә. Шуннан ашау, ризык кабуларда, йоклау, кайлардадыр кунып чыгуларда, барысы да җитәкчегә. Ничек менә шуларны булдыра аласың син? Ничек, бик авыр түгелме? Алдан уйланганмы? Яки сиңа бик тиз генә биреләме бу әйберләр? Ул әйберләр авыр түгел. Мин бит ул администратор эшен генә башкарып йөрим, җитәкче дигәчтән. Валидаган приказларын эшләп йөрим инде шунда. Улай юк түгел инде. Мин кәңәш бирәм. Мин инде үзем бик күп еллар бригада йөрткән кеше филармонияла ошо кызык менән мәдәкте йөрттем. Ул инде 27 ел буе филармонияга акча ташыдым мин, дөресен генә әйткәндә. Минем төп шөгылем шул булды, руководство өчен. Улар мине шулай акча ташусы итеп кабул иттеләр. Артист итеп түгел. Хатта званиялы биргәндә әйттеләр. Күп халык йыганың өчен акча алып кайтканың өчен бирәбез диделәр. Шул урында бөтен телевизор караучыларыбыз сезнең исемнән мин рәхмәт әйтәсем килә. Барыбыз да яраткан, халкыбызның сөйгән шушы сәхнәләрне тоткан Валид Илембәтовка дип әйтәсе килә, чөнки дә без белмәгән, без хәерле, Аллага шөкер, без кем кая акча ташыганны белмәгәнбез, ләкин без рәхәтләнеп шул заманнарны әле дә сагынабыз. Валид бик матур вакытларда булды бит, филармониянең көчле чаклары, менә Бәхти агаларны искә алганда, шушы вакытлардагы сезнең бригадаларда йөргәндә, ул вакытлардагы сугыш арты балаларына эшләгән вакытлар, хәзер инде күбрәк икенче төрле сәхнә, икенче төрле йолдызлар, шулай бит инде. Әлбәттә. Һәм сәхнәдә бигрәк тә бүгенге көнне ни аерыла элекке сәхнә белән бүгенге сәхнә? Менә нәкъ бу сорауны ул кеше шушы кешегә бирми булмый, бу шәхескә. Без 3 сәгать, хатта 4 сәгатькә якын концерт куя торгайнык. Хәзер инде менә 2 сәгать ярымдан бик арттыра алмайбыз, чөнки менә регламент та шулай кысылды. Халыктың да концерт каравы шулайрак. Анан тамашачыларның зауыгы да үзгәрде. Менә йырсылар да бик аз иде бит инде ул вакытта. Ханаулы гына йырсылар иде, бөтәһенә профессионал йырсылар инде. Хәзер тамашачыларга төрле пландагы рок йырсылар да сыгып тора бит инде бездә. Менә шулар күбрәк йогынты яһаналар. Хәзер тамашачылар менә шундайрак йырларны да көтәләр. Һәм инде бүгенге шушы сәхнәнең төрле алымнары халыкны элекке халәттән кайтарды, читкәрәк алып китте. Һәм инде хәзер ничектер дилбегә кулданыш кындырдык дип әйтәләр. Өлкән буын җырчыларының, бу минем генә фикерем түгел, миннән дә өлкәнрәкләр әйтә торганнар иде. Шул елларга кайтканда Фәридә апалы еллар искә төшә. Шул вакытлар йөрәкләрне өзеп, алар бит инде баксаң сирәк кенә җырчылар булдылар. Рәхәт вакытлар булып искә алалар. Ә мин беләм, шушы матур блокнот эчендә аның үзенә шушы олы бөек шәхсебезгә арнап иҗат ителгән Валид Илембәтовның шигъре дә бар. Файдаланыйк әле форсаттан. Заманында Бәхти Гайсиннар белән бик күп эшләнем. Ул итәкчелек иткән бригадала эшләнем. Адактан инде Бәхти Гайсин пенсияга китер алдылан. Менә кызганычка каршы уны мәрхүм булыр алдылан 1 ел самаһы Фәридә Кудашева гастрольләргә сыкты Бәхти Гайсин белән. Бәхти Гайсинга ничектер менә пенсия елы ине. Менә шунлыктан аерым бер бригада булдырылды. Һәм без инде Башкортстанның бөтен калаларын, Татарстанды айкап сыктык 1 ел эчендә. Без тәүдә Шамил Хабадировты алып сыктылар, уның инде үзенең бригадаһы булгач, ул киттеләр, Зөлфия Кудашева сыкты. Без дүртәүләп инде Зөлфия Кудашева, Бәхти Гайсин, Фәридә апай, мин бөтен Башкортстан, Татарстанды айкап аркыры торкылы йөреп сыктык. Менә шул вакытларда инде мин Бәхти Гайсин тураһында менә шундай фикер әйтәм генә. Уның кебек кеше, уның кебек талант, уның кебек шәхес минеңсә юктыр. Үзе шул тиклем ябай булды ул. Менә Бәхти Гайсинның 2 еллыгына
багышлап мин 2010 елда язылган шигырь бар. Ошо шигырьди укыйм икән дигәйнем, режиссер Салават ага әйтә, бик катырак бит, бу кисәдә укымай инде ул хәтер кисәһендә ди. Шуннан мин адактан бу шигырьди Фәридә апайга укып ишеттергәйнем. Бу шигырьдә минем 90 яшымда укы, мотлак укы. Үзем һораясакмын режиссердан диде. Әмма Фәридә апай 90 яшенә барып китә алмай калды. Бер ай ярым гына укырга насип булмады. Хәзер менә шул шигырьдә укып китәйм әле. Бәхти Гайсин рухына. Яш араһы алыс булганда ла якын булды безнең аралар. Күңел һинең белән һөйләшкәндә һыҙлап әрнеп куя яралар. Хыял һинең белән һөйләшкәндә күңелдәрем кала бушанып, хәлдә аңлар кешем һин юклыкка, булмас инде күнеп ышанып. Эш юклыктан сәхнәләргә менгән аслы туклы артист күбәйде. Милли мәдәният сәскә атты, тамашасы гына һемәйде. Хисһеҙ ярдар, упша-упшай һүҙҙәр, бер туҡтауһыҙ байрам, тамаша. Подхалимдар бейеклектәр яулай, талант, шәхес, хәҙер ҡамасау. Элекһеҙ һайраған моңло талда, хәҙер һайыҫҡаннар кетәкләй. Тел белмәгән моңһоҙ инә күркә, беҙҙең хутсавитты етәкләй. Һин быларҙы күрмәй, белмәй киттең, әллә оттоң, әллә отолдоң. Моңло замандарда һайрап ҡалдың, ҡәҙрең барҙа китеп ҡотолдоң. Искитәрлек матур, тирәнлек, фәлсәфи тирәнлек тә бар. Рухи шундый булмышыбызны байта торган шигъри юлларның берсе. Бик зур рәхмәт, Вәли. Инде Резидә, үзгәрдек дибез, үзгәрде тамашачыларыбыз дибез. Музыка мөхәррире булып та эшләп, байтак еллар үз күңелең җаның аша үткәрелгән. Бүген шуңа күрә сәхнә таләбе ничегрәк сорауның инде шундый бирәсем килә. Тамашачылар ничек, кайсы якка үзгәрде? Һәм шулай да кайта алабызмы без үткән моңлы татар-башкорт телләренә, җырларына? Бүген җырчыдан ни көтә халык? Син шуны элекке музыкаль мөхәррир һәм һәр даим популяр җырчы буларак ничегрәк таныйсың, ничегрәк тоемлыйсың? Менә замана үзгәргән һайын йырсылардан инде менә еңел елпе йырдар көтеп утыралар бит тамашасылар күбрәк дип уйлай инем. Менә әле һуңгы мәлдәрдә мин шуны игътибарга ныграк алдым. Барыбер да халык тамашасы һагына элекке йырдарды, матурына баян моңдарына яңраһа ине йырдарыгыз, талгын йырдарды улар көтәләр. Ул йырсыларның үзләренең кулында инде менә зауыкты бурып җибәргә була. Менә кай мәлдә менә концертларда безнең аппаратура ниндәйдер бер мәлдә булды бит инде һөнеп китте бит ноутбук һөнделә. Сәхнәлә мин торып калдым, мин йырлап тора идем. Шуннан хәзер нимә эшләргә, хәбәр һөйләп торыпмы бит, шуны тоттым да мин акапельны гына йырымды йырлап алып киткәйнем. Халык инде аягыра басып, инде алкышлайлар. Чөнки менә шул кадәр теге аранжировкага яңгырап тормаган, һинең тавышың гына агылып торды инде алар. Шул тиклем менә ошо уларга йетмәй тамашасыга. Бәхетлеләр йөрөй барлана. Миңа бик матур ошады бер җөмләң, Резидә. Артистның үзеннән тора бит инде дип. Кая таба алып китеп барабыз? Кайдан? Бу хакта һәм син дә шулай уйлыйсыңмы? Сәхнәдә менә җырчы буларак та син үзең бик матур гына әйттереп, сәгать минутлар ваклаган кеше һәм бүгенге көндә зур проектларда да катнашып бит инде үткән. Бу хакта Хәмит ничек уйлый икән? Кемдер гәдер бейеү көйҙәре һымағыраҡ яңыраған йырҙар
оҡшай, кемдәргәлер өлкәнерәк йәштәгеләргә лирика оҡшай, халыҡ йырҙарын да көтәләр. Бына әйтеп китте әле, акапельно йырлаған, ысынлап та шулай халык бөтөнләй күтәрелеп бәрелде. Онда йырҙар һағындырғандыр. Бына уйландыра торған тәрән йөкмәткеле йырҙар кәрәктер дип уйлайым. Әле бына күптән түгел генә бына дөрөҫөн әйткәндә Резеда апай йырҙар да ижад итә. Күптән түгел бына бер-ике йырын миңә тәҡдим иткәйне. Алла бирһә, бына беҙҙең хөрмәтле тамашасыларға тәҡдим итермен тигәнерәк уйҙабыҙ. Алла бирһә килеп сығыр бик матур, тәрән йөкмәткеле шиғырҙар, көйө һүҙҙәренә тура килеп тора торған. Әйтергә кирәк, Резеда Рәхмәт Хәмит бик матур җырлар иҗат итә. Ничек кенә булмасын. Гастролләр, сәхнәдә без матурбыз, матур киемнәр белән чыкканбыз. Шәхси тормышта менә мин күпчелек Валераның үзе турында әйттем инде. Аның инде кайда гына ниләр генә кылмый, нәрсәләр генә эшләми. Тагын да бер тапкыр авылларда йөргәннәр, белмәгәннәр, караганнардыр. Иләнмәгән түгел микән? Иләнмәгән түгел микән? Әйдә үзең әйтеп кит әле. Һоҡланыуымды һәр ваҡыт әйтеп барам, сөнки ул ана шул матур, дөрөҫ итеп әйтеп, йүнәлеш биреп ебәреү шул тиклем йырсыға кәрәк. Ысынлап та ныҡ ҡыҙыҡһыналар, сөнки залда иң күбе ҡатын-ҡыҙ ултыра. Шулай. Валера тип йүгереп киләләр. Бу сүзләрде бу җегетне күптәннән эләктереп алган инде берәрсе дип әйткәннәндер инде. 13 ел хәзер без Булай әйтеп куй. 13 ел без хәзер Рәзимә белән. Рәзимә белән гаиләбез, 2 малайыбыз бар. Сизеләме малайларда менә шул синең кебек сәнгатькә тартыла омтылу? Тартылалар, берсе гитарага ябышты, икенчесе хәзер фортепианоға мәктәпкә керде, музыкаль мәктәпкә укырга керде, 1-нче класска. Сизелә, ныҡ сизелә. Ни хәсрәт, ни сагыш инде. Әйттек, иләнгән шул инде. Хәмит әйдә, сиңа менә шулай туктыйк әле. Укны булай итеп эләктерик әле. Гаилә хәле, шәхси тормышмы? 96 йылдан ук өйләнгәнмен. 2 малайым бар. Өлкәне үҙ тормошы беҙҙең өйләнеп, ошо Өфөлә йәшәй. Бәрәкәсе инде сәнғәт юлынан китте. Әле сәнғәт училищеһының йыр бүлегендә 4-нче курста уҡый быйыл. Әҙерәк беҙгә оҡшағандыр инде. Әсәһе лә йырлай ине, мин дә йырлай инем. Теге яҡтағылар бит алар үзебезнекеләр. Бер яратҡан җырыңны бер куплетын гына сузып җибәрсәң, күл буйларындағы үрдәкләр йөзә безнең белән йәнәш. Үрдәкләр дә безгә ылғып китәләр кебек. Ирәндекәй ятала күгәреп ирәндекәй ятала күгәреп. Шул ҡәҙәрле матур. Бу концертны барып ҡарайсы киләме шул иптәшләр? Шуңа күрә, менә хәтерегеҙгә төшөрөп үтәбеҙ. Бүген Валера Назаров җитәкселегендәге төркөм бездә ҡунаҡта күҙгә күҙ ҡарашып тапшырыуның мизгеленең 1-нче ачыш чыгарылышы. Ҡарағыҙ, нинди шәп кешеләр белән башлап ебәрәбеҙ күҙгә күҙ ҡарашып тапшырыуын. Һәм инде шәхси тормош дигәндә Резедәгә. Зифа, менә беҙҙең теге Фәрүәз менән дуэт килеп сыҡты бит, яңғыҙарҙы кемдәр яратыр дигән йыр килеп сыҡты ла, миңә Урал Ниғмәтуллин үҙе хеҙмәттәш бит инде. Бер мәлдә әйтә инде. Менә Резеда, шул яңғыҙарҙы кемдәр яратыр тип йырланың да, үҙең яңғыҙ ултырып ҡалдың дип минән бер көлөп алды. Шуның өсөн менә һәр ваҡыт ниндәй йыр йырлаһаң, мәғәнәһе буйынса һүҙҙәрен һәр ваҡыт уйлап репертуарыңа керет. Мин барыбер ҙа күңелемә ул теге ниндәйҙер яңғыҙлыҡ, нимәкәй тип теге һайлап та тормайһың, менә һин үҙең ижад иткән бит инде, парлы яңғыҙҙар йыры. Үҙәккә үтеп кенә кереп тик кенә тора бит инде. Ул теге эске кисерештер инде ул. Шунан һиңә рәхмәт, ошо ныҡ яратып, ошо йырға ныҡ ҡыҙышып йөргән ваҡытта, Фәрүәз менән беҙ икебеҙ һинән һорарныҡ бит йырҙы. Һин ихлас күңелдә. Шул ҡәҙәрле матур ҡабул итте. Менә беҙ ул әле менә интернет селтәрҙәрендә шул ҡәҙәрле матур яңғырашта. Яңғырашта. Шулай.
Мин яңа түгелмен. Минең гаиләм бар. 3 балам, 2 кызым, улым, менә улым инде Алла бирһә, быел 2 класска укырга бара. Миңа менә аякка бастырга кирәк. Миңа арып, талып, нимәләр тукталып утырга кирәкмәй. Шуның өчен дә менә егетләргә рәхмәт. Мине үзләренең бригадаһына алып дип әйтәм инде. Матур итеп без яйебез матур үтте. Концертларда. Чөнки без үзебез бирәбез халыкка, ә тамашасыннан тоже бит шундай алкыштар, матур итеп кабул итүләре. Резида белән сөйләшкәндә, Резида бик матур итеп әле аралашканда да әйтеп алды. Ул йортлар булдырган, үзенең төбәгендә, туган ягында, һәм анда әнисе, ул яшьтәге, ул әнисе үзе матур итеп анда кунак та була. Һаман сайын ярдәмләшеп тә тора. Синең хакта хыялланып, онытылып йөрөйем, ядагына бер елмайган булавыздай ирейем. Опа! Синең хакта хыялланып, пландар корган булам, кабинетыңа кергәндә дерелдәп торган булам. Башлан алдына Валидкә килеп җиттек. Валид әйтә, миңа кирәкми шәхси тормыш турында сорау ди. Бәбе әйтә, кайтасың бар бит, мин барыбер сорау бирәм дигәнем. Ә мин кайтмыйм ди. Менә үзеннән сорыйм. Шаярам әлбәттә. Мин дә шаярып һөйләшәм инде шулай. Валид Илембәтов әгәр дә гел җитди сөйләшә башласа, кырышсы китте микән, түбәсе үзендә түгел икән диләр. Без өйрәнгәнбез инде Валид Илембәтов авызы ачылу белән без көлә башларга тиеш. Шулай да шәхси тормыш. Өйләндем элек. Кешеләр өйләнгәндә. Бик күп еллар элек яшь вакытта, 24 яшьлек вакытында өйләндем. Фәридәгә Ничә ел? ничә ел була икән? Байтак инде. Фәридәдән сорарга кирәк инде. 40 еллап үтеп китте. Әле улыбыз бар. Бала берәү генә инде. Акча җитмәдеме, вакыт җитмәдеме? Кол теймәде. Гастрольдә күп йөрелде. Әйе. Шуннан әле Аллага шөкер иянсәрем бар, иянем бар, оногым бар. 1 яшьлек. Бик күңелле улар белән. Ял иттереп йөри микән Валера Назаров аларны? Элегрәк бит инде ул сәхнәнең артында бәлеш, аннан беленнәр, кыймаклар, тәмле чәйләр, әбиләр килә, балам нәрсә ашыйсыз, нәрсә эчәсез, өйгә барасың, өйдә кунак итәләр, тавыклар тутыралар, мунчалар ягалар. Аны барысында күп өлешен Валид үткән, шулай күп өлешен Резида да үткән инде аны, Хәмит тә үткән инде. Ничегрәк әле? Сез әйткәнчә үк түгел инде Зифа. Аха. Ну, Резида апай список язып бирә, мин шул список белән Кибеткә? кибеткә барам да, алып кайтам да, без гаилә кебек утырабыз. Кем ашарга пешерә? Не Резида апай пешерә, мин завтрак пешерәм. Аха. Шуннан соң Мин бәрәңгәрсем. әйе, бәйрәмнәребезне үткәрәбез, туган көннәребезне, кемдер пенсияга чыга, Кемдер эш башлай. кемдер башлай, кемдер шул гастрольләрне очрап куя, шундай. Без бит хәзер гаилә кебекбез. Валид, күлдерәсең дә күлдерәсең, күлдерәсең дә күлдерәсең. Нәрсә елата Валидне? Кайсы вакытта елап ала? Гомумән ни күз яшы чыгара Валидтә? Әллә инде мин балай үдем бик көлкөле, бик көлә торган кеше түгелмен. Инде минең ысын булган халәтем, менә минең шигырьләрдә сагыла күбрәк. Мин инде сәхнәлә менә шундай юлда хайлагас, шундай актерлык, менә шул линияны алып барам. Ә менә тормышта бөгүп сыга торган була шундый халәт. Шул вакытта нәрсә елата ала Валидне? Күз яшы чыгамы яки инде көч биреп, ихтияр көчен алга куеп, анда да яшьне чыгармау максатында калынамы? Ничек? Хәзер инде шул бер формага көйләп алганмын. Шатлана да белмәйм, кайгыра да белмәйм, аптырай да белмәйм, йөреп тик Миңа ятам да шулай. калса, көлгәндә елый ул, көлгәндә елый. Мин аның өчен үзем әйтеп куям инде, мин аны шулай дип әйтер дип уйлаган идем. Көлгәндә елап яшы беткән инде аны безне көлдерәм дип. Шулай бит инде. Резида сиңа кыска сорауларның берсе, Резиданың кайсы холыкларына таянып тормышын алып барасың? Менә әйттек бит барыбер булса да син бер канат, көчле канат. Минем ул хәдатым базнатһызлык. Мин кайсакта шул базнат итә алмаенса, эшемне
урын жеріне апарып еткірмейінсе тоқталып қалған мәлдәрім бар. Менә ошо нейді еңіп сығырға тырышып, мен де күнгі елдарда енді мен бір немеге қарамайынса алға атларға керек. Ең мөһиме исәнлек, һаулык булһын, барыһы ла була. Бик батыр җавап. Хәмид. Кешеләрдә яраткан һәм яратмаган сыйфатлар бик катырак әйтелә ул. Яратмаган дип инде бик күңелгә ятмаган сыйфатлар. Менә синең байтак кына сәхнә тормышыга һәм гомумән тормышта аралашуларда, халык кеше белән аралашуларда ничек җавап бирәләр? Türlü kişi var indi dünyada. Ama lakin yaratmayın tip sıfatların tip ayta almayım. Her kimden özünün karakteri traktör şükür içinde. Qalay tanı var bara ol. Xalq şolay bulğaz. Öpkelet de olmay. Asulanıp da bulmay. Хәмид нәрсә кыздыра? Тизүк кыздырала. Yok men ala Кызганы күргәнебез юк. Кара тегеләр өйләнеп беткәннәр бер-берсенә. Күрсәтә күрмәсен дип куймакчы була. Yok men гадәтле. Димәк, тормышта да шундый тыныч табигатьле син. Шулай бит. Һәм менә Валерга шушы сорауны бирәсем килә. Менә нинди ягың сине шушылай итә, шундый көчле егет итә? Кайсы якларың синең? Мөмкин хәтта рус телендә әйтсәң дә ярый. Син инде шул хәтта тырышасың ул татарча матур итеп әйтергә. Әдәби сүзләр эзлисең татарча матур итеп әйтергә. Туган телеңдә, урыс телеңдә ибәр әле. Поддержка очень важна для меня. Вот поддержка мамы, да, очень важна, чувствуется. И поддержка семьи, сестры поддержка. Жена очень сильно поддерживает. Даже дети, они вот, очень сильно. Я чувствую, где бы я ни находился, всегда поддержка. И когда Валя Тагай, когда говорит: Валер, у тебя там все получится, вот так, так, тоже его поддержка очень важна. Когда вы песню напишите, мне даете, говорите: Валер, вот ты ее сделаешь обязательно. Конечно, вырастает крылья в этот момент, и хочется делать, и только поддержка в округе можно результатов достичь только при поддержке. Менә Валер ул герцогын ала түгел. Ул бейүсе. Безнең белән инде теге алыштыргы безнең бер номерыбыз бар. Үстаган. Уны гел хорайлар безне теге бейүзе программага Боя әйткән теге күлмәк шунда киләбе. Шундай. Без уны программага күчереп йөртәбез. Халык уны гел хорай. Валер бей анда не Гөлнәзирә булып, Гөлнәзирә ролендә. Гөлнәзирә. Барсында әйтмәгез, килеп күрелер. Килеп күрерләр. Шуның тагылашын әйтәм, Валера интермедиаларда уйный. Менә Хәмид белән икәүләп бер интермедиа уйнап йөриләр. Анан имтихан интермедиаһында ул теге хулиган студент уйный. Башкортса уйный. Теге татар тамашасылары күбрәк булган җирдә татарса уйный. Вундеркинд бит инде. Без беләбез бу проектның бу алыштыргысыз матур ягы ул программасы, аның режиссерлыгы, аның инде шигырьләр белән тулыланулары барысы да әлбәттә Валид Илембәтовтан икәне күренә һәм җырлар белән матур иттереп үзегезнең булдыклы сәнгати үзегезнең йөрәгегез белән аны тулай итү сездән тора. Шул кадәрлек жәл ахырына якынлашты дип әйтергә, ләкин вакыт бит инде без теләгәнчә генә түгел. Шуңа күрә әйтәсе килә бик зур рәхмәт оештырып Валера алып килгән өчен бу төркемгә. Сиңа инде соңгы максатлар, ниятьләр турында сорау биргәнче, алга планнар турында бер мәзәкне яңгыратмыйча берәр тагын да кызыклы берәр хәлгә тукталмыйча инде менә күңелне тагын да сәхнәгә күчерәсе килә. Егетләр сезгә инде. Вәли тагай моны синең малай хәзер дурай да бит. Аллага шөкер. Әле моны бәләкәйрәк сагында шул әле Heybet эшләп йөри. Бәләкәй сагында мәктәптә укыганда кем булам дип хыяллар инде. Мәктәптә укытучылары менә шул класс алдына сыгып баскан да әйтә икән: "Кайһы бала минең кайһы йөрмә, кайһы төшемә игътибар итә тәүдә. Мин шуга карап шул баланың дурайгас кем буларын теп түгел әйтеп бирәм" ди. Шуан бер бала укытучы апаһына карап торала. Галия дип әйтә икән. О, апа, һеҙҙең менә сәсләрегеҙ матур шул тиклем бөҙрәләнеп тора. О, былай булғас, Галия, һин парикмахер булаһың ди, укытыусы әйтә. Шуан икенсе бала Булат дип әйтә икән. Апаһына карап торала. Апа, менә һеҙҙең тешләрегеҙ матур. Инде кеүек, һеҙ йылмайһағыҙ инде ҡояш балҡыған кеүек булып китә ди. О, Булат, былай булғас, һин теш врачы булаһың, яки теш һуғып тора торған хулиган булаһың ди. Шунан минең малай ҡул күтәрә. Апай, мин дурайғас үҙемдең кем булырымды беләм. Мин дурайғас молокозаводта эшләйәсәкмен ди.
Кайдан белди икән? Белмәйем инде, укытучы апаһының кайһы тирәһенә карап үзенең бала казавыкташларын белде микән, аны әйтә алмайым. Шәп. Шул кадәрле күңелле булды, шул кадәрле безне кояш та озата. Әлеге вакытларда җәйне озаттык, сезнең белән җәйнең бер көнен озаттык. Беләсезме, сезгә карап тагын бер җавап кына ишетәсе килә. Канәгать калды микән Валера безнең бүгенге аралашулардан һәм киләчәккә бу төркемгә нинди максатлар куелган, нинди ният куелган алга? Тапшыру бик кыска кебек булды. Сөйләшә башладык кына. Максатлар, ниятләр әле менә октябрьгә уже сөйләшеп куйдык РДКлар белән. Ноябрьдә, декабрьдә ел азагына тиклем әле менә эшләргә бергә. Аннан соң киләсе елга уже календарьлар бастырыла, киләсе елда да Алла бирсә бергә эшләргә. Шундый максатлар. Димәк, киләчәктә безнең кытлык кичергән Башкортстанда яңа бәлки продюсер барлыкка килер дигән өметтә булып хыялланып утыра Зифа апаң Нагаева, чөнки дә безнең бик аксаклый торган ягыбыз сәнгатьтә җитәкләп, яшьләрне үстерергә, аларга ярдәм итәргә, алып чыгарга зур сәхнәләргә, матди якны кайгырту гына түгел әле, еракка күрә торган күзләр белән, аларны тыңлый белә торган колаклар белән барлыкка килә торган продюсер итеп күрәсе килү теләге барлыкка килде. Әле генә түгел, соңгы аралыкта сиңа шуның эчендә иҗат уңышлары, бу матур, кешелекле, кешеләргә бик кирәкле, аларның күңелләре һәрберсенеке бик бай төркем белән алда уңышлар. Килегез концертларына, карагыз, хушланып кайтырсыз дигән ышанычта да каласым килә. Тапшыруның ахырында болай дип әйтер идем. Тормыш өйрәтә диләр. Юк дип әйтер идем дусларга карап. Тормыш түгел безне яшәргә кешеләр өйрәтә. Кешеләрнең начарлыкка өйрәткәннәре дә бар, яхшылыкка әйдәп торганнары да бар. Бүген шундый матур көн булды. Күл буйларының рәхәтлеген җаннарыбызга сеңдереп кайтабыз. Һәм тагын да бер тапкыр сыкланып карап бу төркемгә, төркемдәшләреңә Валера әйтер сүзем шул. Киләчәктә халык күңелләрен җимләп, назлап, җырлап, күп озак еллар эшләргә, бергә сезгә уңышлар гына юлдаш булсын дияр идем. Ә безгә инде Валид үзе әйткәнчә, алар дәвамында яңа сәнгатькәрләр күрергә булсын. Күзгә күз карашып, тапшыруның чираттагы чыгарылышларында, әгәр сез дә бүген безне карап бик күңелле булды дип уйлап, дөрләп, янып китеп катнашасы иде дисез икән, мөрәҗәгать итегез дуслар. Туган телгә яки социаль челтәрләрдә Зифа Нагаевага. Күрешкәнгә кадәр.